Исәнмесез Мәйдан каналын караучы, хөрмәтле тамашачылар. Сез лайыклы хит тапшыруын карыйсыз. Һәм бүген аны мин, Рафис Калимуллин алып барам. Яңа ел яллары ахырына якынлашса да, бер дә моңсуланмагыз. Лайыклы хитнең яңа унлыгы һәммәгезнең күңелен күтәрер. Ә хәзер гыйнвар айы катнашучыларын бергәләп карыйк. Бездән шәп клиплар, сездән лайклар. Яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кереп, тавыш бирегез. Дуслар, бу айда хит-парадта минем башкарудагы "Кил син җаным" җыры да катнаша. Җырның кейін Илдар Нигманов, сүзләрен Илшат Гиниятуллин иҗат итте. Бу җырым өчен тавыш биргән һәм бирәчәк һәркемгә зур рәхмәтемне белдерәм. Ә хәзер әйдәгез клипымны карыйбыз. Карашыңны миннән яшеріпләр нигә, яннарымнан үтеп китәсең. Онытылып кайнар кышагыңа кереп, киләсине килә үбәсе. Килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Көттермәле бер үк көттермә. Хисләр ташый тагын, йөрәгемдә ялкын, сүндермә син аны, сүндермә. Килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Күзләреңнән күрәм, яратасың сизәм, барын сөйли гашык күзләрең. Көткәнеңне беләм, әйтче әле иркәм, яратам дип сөю сүзләрен. Килсин җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Җаным, мин бит синең ярың, яратасың син дә беләммен. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Гашык йөрәгемне, янып сөюемне, күзләремнән син бит күрәсең. Лайыклы хитта кунакта татар эстрадасының популяр артисты Зарина Хасаншина. Сәлам, Зарина! Сәлам, Рафис! Ничек кәйфләрең? Бик яхшы, сине күргәч бик эләкте. Аллага шөкер. Яңа еллар ничек узды синең? Яңа еллар елдагыча бик шәп узды дип әйтсәм дә була. Әлбәттә инде алай булгач. Быелга нинди планнар белән аяк басып кирип киттең?
Білесіңме, әлі дүрісін генә әйткәндә теге басып кына маташам. Планнар зурдан, инде барсы да килеп кенә чыксын дигән өметтә. Амин, шулай булсын. Үзеңнең сәхнәдә булган берәр кызыклы хәлне сөйләп кит әле безгә. Дүрісін генә әйткәндә алар теге гел булып торалар инде. Ләкин менә иң истә калганы бер шундый солянкада чыгыш ясаганда минем биючеләрем дә бар янымда. Һәм икенче куплетта алар минем алдыма килеп утыралар да егетләр торып басып китәләр дигәндәй. Менә шул җырлап торганда белмим бик хисләнеп киткәнме, шуның берсенең ыштанына басканмын. Бастым да бөтенесе торып басып киттеләр, берәү минем астымда тора бит һаман карый да алмыйм аска. Аннан соң балакаем үзенең ыштанын тартып яткачтан күрдем инде. Ләкин барыбер җырлап биеп бетерә алдык ул җырны. Бик кызык хәлләр бу. Син бит татар телендә җырлыйсың, тагын нинди телдә җырлар идең? Нинди телдә җырларга хыялың бар? Дөресен генә әйткәндә, хыялланган менә җырларны мин өйрәнергә тырышам барсында. Хәзер күбесенчә мин төрки телләрдә җырлыйм. Шул ук үзбәк, төрек телендә, казах телендә дигәндәй. Инглиз теле бардыр әле? Инглиз теле бар, ләкин минем инглиз теленә аның кадәр мәхәббәт юк. Чөнки аның тәрҗемәсен аңламыйбыздыр инде бит. Аның теге әйтелеше дә авыррак, ләкин бүтән телләрдә мин әйтмәсем бик җиңел дип. Әйбәт, миңа калса әле тыңларбыз төрек телендә җырлавыңны. Социаль шелтәләрдә блогер буларак танылып киләсең. Әниң белән видеолар төшерәсең. Каян идеялар барлыкка килә синең? Рәфис, идеяларны бер каян да алмыйм, бер каян да килми. Алар менә ничек бар шулай төшерелә, шул ук минутында, сәгатендә дигәндәй. Һәм үзеннән үзе ниндидер кызык видеолар килеп чыга. Бугай инде. Яхшы. Әйдәле Зарина. Мәйдан тамашачыларына матур җыр бүләк итегәл. Әйдә. Кыш булгач инде кыш турында җырлыйсы килә. Рамил Миндиярның иң матур җырларының берсен җырлыйм әле. Ява карлар. Тагын бер ел иңләп узды, язмышым урамнарын, кайгыларны адаштыра, яңа ел шатлыклары, яңа ел шатлыклары. Ява карлар, яңа елның кары ява, кар өстендә ошак булып, яшьлек елларым яна. Афәрин, Зарина, афәрин. Рәхмәт сиңа. Сиңа телибез иҗади уңышлар, иҗат шишмәләрең байып торсын, саекмасын. Һәм дә инде бергәләп уңышлар теләп сиңа саулашабыз тамашачылар белән. Зур рәхмәт, Рәфис. Үзеңә дә шундый ук теләкләр. Яңа еллар белән барыгызны да. Сау булыгыз. Балашағым, ялқынларға илтіп салашағым, мен яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калашағым. Юлларында түгелеп калашағым. Юлларында түгелеп калашағым. Балашағым, гомер буе сата барашағым, картлыгымда ишек
калачагым, лейсен булып жанга тамашагым. Лейсен булып жанга тамашагым. Лейсен булып жанга тамашагым. Йөгерүпләйри балачагым, көннәремнең агы карасында, безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгереп лә йөри балачагым. Лайыклы хитта кунакта эстраданың яшь, талантлы, өметле җырчысы Татьяна Ефремова. Сәлам, Татьяна. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Кәйфләрең ничек синең? Аллага шөкер, кәйфләр әйбәт. Тамашачыларны үзең белән якыннан таныштыр әле. Кайда туып үстең син? Бу сорауны миңа шундый еш бирәләр, күбесе мин крәшем кызы булгач, теге мин Мамадыш районыннан дип уйлыйлар. Никтер мәйтәм, крәшнәр Мамадышта гына юк бит мәйтәм, бөтен җирдә бар. Мин үзем Яшел Үзән районында торам. Минем мама белән папа үзләре балык бистәсеннән. Мама белән папа? Әйе, мама белән папа. Әбиләрем минем Тәмте авылыннан Теләче районы. Үзем көн сайын Казанда. Менә үзегез белегез нинди районга. Димәк, сине Яшел Үзән балык бистәсе һәм Теләче берләштерә. Әйе. Яхшы. Эстрадада кемнәрнең иҗаты ошый сиңа? Кемнең җырларын тыңлыйсың? Кемнең иҗаты белән син кызыксынасың? Әйт әле, кемнән үрнәк аласың? Дөресен әйткәндә, менә көн сайын бер җырчыны тыңлыйм дигән андай әйбер юк. Теге үзем дә җырчы булырга өметләнгәч, көн сайын төрле җырчыларны тыңлыйм. Чөнки бер җырчыдан, мәсәлән, җырларга өйрәнәсең, икенче җырчыдан шоу ясарга өйрәнәсең. Менә шулай һәрберсен күзәтеп барып, менә үз багажыңны шулай туплап барам. Аллага шөкер. Димәк, син үз стилеңне тиздән тапасың инде. Алла бирсә, әйе. Алла бирсә, әйе. Синеңчә тамашачы күңелен яулар өчен ни эшләргә, нинди булырга кирәк? Менә ул бик кызыклы сорау, чөнки кемдер әйтә, менә бик гади булырга кирәк дип әйтәләр, бит чем проще, тем лучше диләр. Аннары алай дисәң, башка кешеләр аннары башыңа утырырлар диләр. Аннары бар. Әйе шул. Аннары башкалар әйтәләр инде менә теге үзеңне югары тотырга кирәк, теге кешедән читтәнрәк булырга кирәк диләр. Дөресен әйткәндә, минемчә менә үзең ничек бар, шулай булырга кирәк. Димәк, менә үзеңне күрсәтергә ничек бар, менә бу тормышта шулай күрсәтергә кирәк инде. Әйе, дөрес. Килештек. Китаплар укырга яратасыңмы? Мәктәптә укыганда китаплар укырга яратмыйдыр. Чөнки мәктәптә безгә теге программа буенча нинди әсәрләр укырга кирәк, шуларны укырга диләр. Мин инде мәктәптә аптырыйдым, мәйтәм, миңа вообще бу әсәрләр ошамый, мәйтәм, неужели мин теге бөтенләй теге укырга яратмыйм, бөтен кеше мәйтәм укып йөри бит инде. Ә менә хәзерге вакытта бер галимне тыңларга яратам мин, Татьяна Черниговская. Ул әйтә, менә хәзерге вакытта мәктәп программасын укып карагыз әле. Сезгә ул менә башкарак менә фикерләр китерер дип әйтә. Хәзерге вакытта мин Евгения Онегинны укыйм. Менә дөресен әйткәндә, 16 яшьтә укыганда бер фикерләр тудыра. Хәзер укыганда бөтенләй минем теге бүтән отношениемне геройларга. Башкача кабул итәсең инде ул китапларны. Димәк, дөрес. син шул китапларны, шул авторларны тәкъдим итәсең. Мин кешеләргә үз яраткан китапларын бер 10 ел элек укыган китапларын укырга тәкъдим итәм хәзерге вакытта.
Яхшы, барысын да ишеттек. Җырдан кала син нәрсә белән шөгыльләнәсең? Бәлки син эшмәкәрдер, бәлки син берәр офиста эшлисеңдер. Офиста эшләмим. 7 ел буе мин инде спорт белән шөгыльләнәм, спорт залга йөрим. Бер ара атта да йөрергә өйрәндем. Бала чакта инде, хәзерге вакытта да мин бәйлим, бисердан әйберләр эшлим. Сатмыйм, тәгә эшмәкәр булып, үзем өчен генә. Бәлки син әле скачкаларда күрүбез, бит атта яраткач. Бәлки. Спорт залга йөргәнең сизелә, барысы сизелә. Рәхмәт. Һәм инде тамашачыларга җырлы сәлам юллап алый гәлә бергәләп. Туган айлар безгә, айлар килгәннәр, күреп сөйләшерләр гәлә, ай күп сүзне. Сөйләшкәннәр саян, сүзләребез арта, айырыша жаннарыбыз сезне тарта. Бик зур рәхмәт, әфәрин, шундый матур җырлыйсың, шундый матур моңлы тавышың. Сиңа киләчәктә зур уңышлар телибез, иҗат шишмәң саекмасын. Тамашачыларга бер-ике теләк, һәм инде бергәләп саулашабыз. Сезгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларга, үзебезгә дә мин кайгы хәсрәт күрмичә рәхәтләнеп яшәргә телим. Жыр башлаулары қиын, жырлагыз, дуслар, жырлагыз, күңелле үтсен уен. Басқышны сырлатқанчы, өзім шығып жырлыйм әлі кішіні жырлатқанчы. Иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Минем туганым, саф мәхәббәт суларында битләреңдә җылгансың. Иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Син менә иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Иделләре, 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 күлләре, сездә булса шәшкәләре, бездә аның гөлләре. Şeşkel
Гөлназ Сираева талантлы җырчы гына түгел, көчле психолог та әле ул. Күптән түгел ул үзенең җитәкчелегендәге хатын-кызлар клубы белән матур бәйрәм оештырган. Кызларга сюрприз итеп, җырчы Хакимны һәм Эльмира Нагимова белән Марат Яруллинны чакырган. Йөрәк бит алдаша белми, яратсаң ярсып тибә. Ике йөрәккә бер кояш, бәхет нурларын сибә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Сызылып атқан таңнарны қаршылық бірге генә. Таңнарда бірге уяну, бәхет бит ул шул менә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Гомер буе яратырмын, син диеп килдем җиргә. Бирмәм сине беркемгә дә, бәхетле без тик бергә. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет без бергә булсак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет ул мин, бәхет ул син, бәхет безнең бергә чак. Бәхет безнең бергә чак. Арслана 2023 елга куйган зур хыялы һәм максаты белән уртаклашты. Быел сольный концерт куярга планлаштырам. Хәзерге вакытта үземә концерт директоры эзлим. Бәлки бу тапшыруны караганнан соң иҗатым белән кызыксынган профессиональ шәхес табылыр, диде Арслана. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда йөрәк сәфәргә. Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат, ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда йөрәк сәфәргә. Ярат йөрәк мөлдерәмә тулы, җыр сарылсын нәфис кылларга. Кигә салыйм яшьлек елларымны,
düşman barda Yara yara yürek yaratırga girek Yaratsız nişik yaşarken Yara yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Duygançı bir kukrep titrep kalayım Kukrevlerden yürek uğrakma Yaktı uy hislerim ağa Oktarılıp yağar bulutta Yara yürek yaratırga girek Yaratsız nişik yaşarken Yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Yara yürek yaratırga girek Yaratsız nişik yaşarken Yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Yara yürek yaratırga girek Yaratsız nişik yaşarken Yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Yara yürek yaratırga girek Yaratsız nişik yaşarken Yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Yara yürek yaratırga girek Yılları deşeyerek seferge Ринат Каюмов та башка артистлар кебек үк баш аягы белән иҗатка бирелгән. Риваль Хисматуллин белән Алия Ганиева иҗат иткән җырларны яздырырга җыенам. Яңа клип төшерү хыялы да бар, диде ул. Планлаштырылган барлык уй-теләкләрең чынга ашсын, Ринат. Sanladım mikenni, sanaldım mikenni Yok uğran canıma bir kayda Kaylarda sen hazır, min küpten min hazır Küngülün kuşkanı dağlarga Sanladım mikenni, sanardım mikenni Kaylardan izlerge üzünü Yaratam deymedim Yansa da yüreğim Son bulsa da eydim sözümle Sınladım mikenni Yoğaldın mikenni Ömrüye sen beni kaldırır Nişikler yaşarımın Damarlar yaşları Yağım dönümünü yandırır Sanladım mikenni Sanardım mikenni Koylardan izlerge üzünü Yaratam demedim Yansa da yüreğim Son bulsa da eydim sözümle
Sözlerim jitalmay Göklerinin şidinde yuğalar Gapıy sin mini Sin özün kilbirin Anıtkan ikendi buylama Sınladım mikenli Sınlardım mikenli Koylardan izlerge Özünü Yaratan demedim Yansa da yüreğim San bulsa da ettiğim sözümü Sınladım mikenli Sınlardım mikenli Koylardan izlerge Özünü Yaratan demedim Yansa da yüreğim San bulsa da ettiğim sözümü Yaratan demedim Yansa da yüreğim San bulsa da ettiğim sözümne San bulsa da ettiğim sözümne Айгел Закиржанова яңа җырлар күп җыелды. Аларны әзерләп тамашачыга чыгарырга телим ди. Моннан тыш ул бер җырына клип төшерергә дә җыена икән. Нинди җырга икәнен Айгел әлегә сер итеп калдырды. Хәер, без капчыкта ятмый, тиздән белербез. Ayılı kişiler samim hislere barısı kalgan Qavatılanımı kiri qaytımı yul yuğalgan Şeşek sımman mattur bulgan yeşlik ömürü Sağınırlık yuqsınırlık hattirellerini Yeşiliginden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Yeşiligimden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Uşar xıyal bulğanı küçlü tilek Moңlı bulğanı jırlı bulğanı minnim yürek Uyları bulğanı yolları bulğanı sayılanılgan Kileşekke yeşiligimden yol salıngan Yeşiligimden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Yeşiligimden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Yeşiligimden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Yeşiligimden deştim Küngelimden sileştim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Qaytır idim bir mizgilge tabıp ütken izlerim Альбина Ишмурзина Кояшка тиңләшерлек җырының тарихы турында сөйләде. Баксаң, бу җырны Альбинага остазы Венера Ганиева үтенече буенча Шахзат Разметов язып биргән икән. Ә моңа кадәр мин җай буе аның күзләреңнең зәңгәре җырын сокланып тыңлап бирдем. Менә шундый кызыклы тарих, диде Альбина.
Динара Саидбатталова бик күп яңа җырлар өстендә эшләвен әйтте. Иҗат белән илһамланып йөрим, мәгънәле җырлар яратам. Сәхнәдә җырлаганда рәхәт хисләр кичерәм ди Динара. Сер итеп кенә әйтәм, тиздән Динара кунак бит шоу тапшыруында төшәргә җыена. Yılama sin balam min kitkeştin Sağışlarga salma özüngene Yazmış şulay gümür yazgan iken Sabır et seni bul düzümle Yılama sin balam min kitkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama seni balam min gitkeştin Yazmışlarını bir korganma Min köklerden seni görüp duram Yalğız kaldım diye buylama Yılama sin balam min kitkeştin Ağır bulur singa sığılma Sinde min adıga okup dursan Minim haller yakşı bulurla İrdan irtuk terezene kilip Jiller bulup teres koğırman Balalarım sağ selamet deyip Mi canıma dava tabırman Yılama sin balam sabır bulsin Durmuşunu kora alga bar Yana şəngdə sinin tuğanların Sigen yarın bulur singa bar Min köklerden singa bəxit dile Düşlerine kilip girirmen Ağırlıklar singa tidirmişe Yana şəngdə saklap yürürmen Min köklerden singa bəxit dile Düşlerine kilip girirmen Ağırlıklar singa tidirmişe Yana şəngdə saklap yürürmen Ağırlıklar singa tidirmişe Yana şəngdə saklap Альбина Кармышева әйтүенчә, ул Мордовиядан Казанга күченеп, татар телен өйрәнгән. Татар егетенә кияүгә чыккан. Изләгән татар халык җырын, мөнәҗәтләр, романслар белә. Татар театрларына йөрим. Миңа татар сәнгате, мәдәнияты, гореф-гадәтләре бик якын диде Альбина. Бу сүзләрдән соң әфәрин генә диясе кала. Килдім әлі сізінің янға Әйтір сөзім болғанға Матур яқты уйларымнан Күңіл ташып толғанға Тіләклерім менің сізге Сау сәлемет болығыз Матур болсын эшләрегез Яқты болсын юлығыз Кояшлы болсын күгебіз Емлі болсын күнібіз Тейіп шатлық
жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын көгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Суғышылар болмасын жерде, балалар шат болсынар. Дос туған якындар бізіні сүйіндіріп тұрсынар. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлығыз. Құяшлы болсын көгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын көгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Бик қадірлі болып қына, матур тұрмышта яшик. Бірге болып, бірден болып, жерге шатылық үләшик. Тілеклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз. Матур болсын ішлеріңіз, яқты болсын юлығыз. Құяшлы болсын көгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Құяшлы болсын көгебіз, емлі болсын күнібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Дейіп шатылық мезгіллерін, жырлап тұрсын көңілібіз. Жырлап тұрсын көңілібіз. Бүгінгі тапшыруыбыз тәмам достар. 2023 ел әлі башланды гына. Иң мөхиме дөньялар тыныч булсын. Ә мәйданда сезне берсеннән-берсе матур җырлар, шәп клиплар көтә. Дуслар, ВКонтакте һәм Телеграмдагы безнең рәсми төркемнәргә язылыгыз. Ә мин, Рафис Калимуллин, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Сау булыгыз!